Самауыр байрамы эстафетаһына yana bir авыл кушылды. Әйткәндәй, республика көненә арналган төп Самауыр байрамы иртәгә Морак авылының Зәйнәбиишева паркында узгарылачак. Байрам мәлендә яхшымбәттәрдән тыш Морак авыл биләмәһенә ингән авылдарның мәдәният усактары хезмәткәрләре лә әүдем катнаштылар. Мы приехали с Новониколаевска на такой красивый праздник, праздник самовара. Очень все красиво. Чай очень вкусный, и с мятой, и с матрешкой. Народ веселится, очень доволен праздником. Өстәлдәр рәтендә кул эшләре, башкорт милләтенең төрле аш-һуын күреп була ине. Төп урынды самауырдар бидәне. Урындагы агыйнәйләр корының сыгышын яратып кабул итте халык. Грузин сәйе тәмле була, эссәң юкә бал менән дә кара каршы утырып кына, янең өйгән яр менән, янең өйгән яр менән. Ошы буданы байрамга тип эшләнек инде. Холунан эшләнә бит инде. Буйдайда кушаһың, әдрәк бер стаканда 3 литр һауга 600 грамм геркулес хәзер бит, геркулестан эшләнә. Геркулес атыла бит магазинда, ятишерәк. Элекке һәммәк тирмәндә тартып, холуны елгәреп, кыздырып эшләмәйһең. Бешерәһең дә, суга һауга салып, ойтаһың, май кушаһың. Мин менә суга 600 грамм һолы ине, һолы геркулес, суга не куштым инде, шәкәр әдрәк, буйдай уны кыздырып табыла, һыйыр майы куштым. Туңмай менән дә эшләйләр, һарыктың, һыйырдың эс майы менән иретеп тә эшләнә. Менә шулай итеп эшләнем инде. Нилектән эшләгән бу? Юк, беренчегә түгел, халабай туйдарга, һаван туйдарга эшләй торгайным. Һаван туйдарга. Үзем беренче эшләгәндә укытучыларны сакырдым мәктәпкә. Мин башлангыч класс укытучысы, бөтә районның укытучыларына буданы яһап эсердем. Анда 2 төрле итеп эшләгәнем, туңмай менән, һыйыр майы менән. Бик охшаттылар бөтә район укытучылары. Шунда башланым, эшләй башланым. Булай, үзебездә өйдә эшләп эсәбез. Бик файдалы ризык. Башкортларның борынгы нәйе бит инде ул эсемлеге. Такмактар, төрле юраулар, йырдар менән хугарылган байрам мәленнән һуң бар галәм Самауыр сәйе тәмлекәстәр менән һыйланды.